TV. Тәмләп әзерләнгән иртәнге аш үзе бер бәйрәм диләр. Һәр иртәгез шундый бәйрәмнән башлансын дигән теләктә, бүгенге тәмле көрәшебезгә старт бирәбез. Димәк, каршы алыгыз. Студиябыз кунагы, тәмле ашлар пешерергә яратучы, тәмләп җырларга яратучы Илзидә Госманова. Илзидә, рәхим ит. Сәлам, Влад. Сәлам, дуслар. Сәлам, Илзидә. Охо. Менә бүген сезгә инде бүләк алып килдем. Сезнең студиягыз яңа икән, яңа җиргә күчкәнсез. Инде үзем гөлләр яраткач, инде мин гөл алып килдем сезгә. Исеме орхидея. Орхидея. Туташасы бармы икән? Язгы бәйрәмнәр җитә бит, безнең хатын-кызлар бәйрәмнәре җитә. Шуңа күрә үзем яраткан гөлне сезгә алып килдем. Сезгә бәхет китерсен. Яз бәйрәме җитә. Илзидә бүгін 8 март түгел, шуңа күрә бездән чәчәк көтмә, миннән чәчәк көтмә. Ярар. Бу гөлеңне миңа тапшыр инде син. Аны бит без Сезгә уңыш китерсен. Бәхет китерсен. Илзидә бар икән тәмле. Без аны шәйттереп куябыз. Ул бүген безнең студиябызны матурлап бизәп торачак нәрсә, яме? Илзидә, рәхмәт. Бик зур рәхмәт сиңа, чәчәгең өчен, бүләгең өчен. Шакыруыгыз өчен. Безнең тапшырыбызның шарты булайрак. Элеккегечә түгел хәзер. Хәзер син студияда бер үзең, минем белән. Синең көндәшең юк. Синең көндәшең хәзер телевизион тамашачы. Бүген дә кызыклы рецепт юлладылар. Хәзер берничә секундтан, минуттан мин сиңа күрсәтәчәкмен. Һәм син нәкъ шул рецепттагы фотода кебек ризыкны әзерләргә тиеш булачаксың бүген. Әгәр дә тапшыру ахырында син әзерләгән ризык фотода кебек килеп чыкса, безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металлсоводчы заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән әлеге Кукмара табасы синеке. Әгәр дә юк икән, Илзидә, нәрсәседер килеп чыкмый икән, дөрес, кем бу рецептны юллаган, бу таба шуңа. Хоппа! Китә дә бара һәм уланы үзендә булдырачак. Син әзерме? Әйдә башта танышыйк синең көндәшең белән. Игътибар экранга. Минлахметова Ләйлә Алмаз кызы, 27 яшь, Буа шәһәрендә яши. Без сарайында фигуралы шоу остазы булып эшли. Киләчәктә яраткан ярын табып, үзенең балаларын тимер аякта шуырга иретергә хыяллана. Тәмле көрәш тапшыруын яратып карый һәм Булатка рецепт белән бергә үзенең кайнар сәламнәрен юллап җибәрде. Я, Илзидә, таныштык без Ләйлә белән, Буа кызы Ләйлә, әле миңа кайнар сәламнәр дә юллап калган Ләйлә. Сиңа сәламнәр. Бездән икебездән күрсәтимме? Ләйләне башта үзең күрсәтәм сиңа. Һәм нәрсә юллаганны күрсәтәм. Менә ул Ләйлә. Тимер аякта шуырга матур чибәр кыз бит. Буа кызы, Мишәр кызы. Буа кызы. Вау! Ләйлә, рәхмәт. Зурыз. Бу нәрсә бу мин бу нидер кара, бу рулетка охшаган име? Шулай? Да. Беләсең, бу нидер суши роллар була бит әле башта әзерләп калган нидер рулет. Анасы Мишәр, бу киселмәгән. Так, мин моны сразу әйтәм, дөресен чын күңелдән беренче тапкыр булачак бу Ләйлә. Син моны күп тапкырлар пешергәнсеңдер, ләкин мин беренче тапкыр. Нәрсә бар? Монда мин күрәм кызыл балык күрәм. Монда майонез күрәм, мин монда уылдык күрәм, име? Дөгем икән, миңа калса бу йомырка. Анда монда балык, менә бу сёмга, наверное, бу. Менә ичендәгесе. Тышыда, наверное, шулай аның. Тышыда икра кебек диде. Икра гына менә. Сикән аңламадым, хәзер аңлап бирәм аны. Вәт, шуны ураганда инде бер караганда инде алса орда түгел кебек инде. Тырышып карыйбыз инде Ләйлә. Унсы матур просто. Рәхмәт сиңа, конечно. Табага бик катыр тырышкансың. Мин сиңа бер сер әйтә алам. Мин күбрәк алар яклы. Аңладым Мин күбрәк телевизион тамашачыларыбызга бүләк бирәсе килә. Әлбәттә. Шуңа мин әйтәм инде, һәр тапшырсаң, кат кызыклы, гади, ләкин шул вакытта катлаулы рецептлар җибәрегез дип. Да, бу инде. Ярар, Илзидә, барыбер тырышабыз, бернигә карамастан. Сиңа уңышлар телим. Уңышлар. Әйдә, Ләйләгә каршы көрәшкә җиң сызганып чыгабыз хәзер. Я, шулай иттереп, бүгенге тапшырубыз безнең тәмле көрәш тарихында иң кыйммәтле чыгарылыш булып тарих китәренә кирип калачак. Чөнки беләсезме ничек? Шуның гатьле кызыл уылдык. Без татарлар икра дип әйтергә күнеккән инде. Уылдык дисәк тә ярый, икра дисәк тә ярый. Миңа калса, монда зыян юк. Илзидә. Бүтін нәрсе. Мұнда
кишер, бәрәңге біз аны енді алдан пішіріп қойдық. Тауық емірқасы, кімдер көкейді, ол солай пішкен, міне бүтін нәрсе бар, балығы да бар. Сиңа қазір әзірлерге ғана керек. Сен аңладың мұ яқынша нешек іштері керек? Яқынша міне бір тапқыр көрсетіп алдылар. Міне шуннан шамалап мен ішлеп қарайым. Бірінші тапқыр ясым бұл әйбірні. Үзін де үйренем. Тағын бір көрсетіп Тағын бір қарап алайым әлі. Тағын бір қарап ал. Міне шындыр ағай бір. Мында аңладың мұ принципі міне мен зор айтып көрсетем? Әйе, бұнда наверное форма кірту үшін біз фольганы әзірлеп қоябыз. Әйе. Пока шулай әзірлеп тұрам. Һәм дә башлайым енді өзім аңлағанша, мен білмейм. Өзім аңлағанша бірінші кешір болырға тиіс, шоңа күрә кешірді қазір матур етіп Мұнда бағар бірсін қырғыштан, оғыштан шығарыға керек те. Башта, сен мынада шестер аласың, міне. Мұнда шестер сенің. Шестерді барасың, қырыға алып қоя тұрасың. Оннан соң, мұнда шығарабыз енді біз, әлбәтте. Кешірек пішақ ойынымда ярар. Бар нәрсен кешірек пішақ қойған елдейді, міне. Міне шуның білен қойым әлім. Шуның білен ішледі сен. Сеңа жайлы болсын үшін деп. Үйітінде яртышын ішлеп қойдық, пішірдік, пішіресің. Мұнсыңына башқара аласың енді? Башқарам, тұрышам немен езі. Достар, біз әліге елзиде кешір шестертқан арада өзі біздің спонсорымыз тұрында да матур сөздері бізіне әйтейік. Тапшырыбыздың генерал спонсоры Кукмары металл соғытсыба заводы ашық акционерлік жемғияты. Кукмары сәуде маркасы ол уақыт білән сыналған соғытсыба белгілі болғанша Германия технологиясы бойынша Ресейде жетіштірілі. Һәм әліге шәп заманша соғытсабаны сіз интернет кибет ашада алырға мүмкінсіз. Шулай өзлерінің фирменный кибетлеріне барып. Кукмарада кибетлер бар Қозанда әлбәтте 3 кибет, 3 адресі бойынша Павлюхин урамы 114, Рихард Зорга 11Б адресі бойынша орнашқан Горки парк Сәуде өзәгінің бірінші қатында, һәм Мошина урамы 23Б адресі бойынша бұл кибетлер. Әлбәтте, енді башқа шәһәрләрдә дә қайдадыр анда ул табаларны саталар, ойламағыз Кукмарада Қазандағына бар деп, бүтін Рәсейде бүтін жер шарында сатыла айтам бит, есе интернет аша заказ бересіздер. Ең мұхиме текшеріңіз ол табаларны алғанда астында Кукмара деген фирменный логотип болырға тиеш. Міне Кукмара. Рахмат спонсорымызға. Кукмара, ері қаймасын ара. Елзиде, мен де қатырайым қошан сен соңында құрызда болдым. Бек әлі қошан болған ел кебек. Әйе, мен ұзған ел болдым ағайынды. Ұзған ел ғана болдым екен. Мен анда тамашашылар білән түгіл, жыршылар білән өзім шекілі күрәштім. Демек бойында 2 елілік болған. Елзиде, нендей яңалықлар білән яшей бүгінгі күнде Елзиде? Біз қайдар мәғлім болды, сен йұртқа көшкен екен деп, йұрт алғандар екен деп. Йұртқа көшу енді көптен болды болады, 1 ел әлік болды ол, 1 елдан артып кеттенді. Қазіргі уақытта мен зор гастроль турына әзірленем. Өзіңнікіне? Өзімнің сольный концертларым білән бірінші тапқыр Башқұртстанға Алла берсе шығам. Яратып яшайгыз деген программамды онда да көрсетірге жинам Алла берсе. Демек, енді точкалар алып қойдың енді? Әйе, точкалар алып қойды. Қайсы районнан башайсың? Отарлар көбірек ешетірғанынан ма? Илеш районы, Туймазы районынан башлайым. Ең бірінші Қандыра деген матур жерге барабыз біз. Қандыра, Илеш районы, Туймазы районы, тағын Шақмағыш районы, шул районларда өздәк бүтін 2 марттан 26 мартқа қадар барлық Башқұртстанда яшәүші тамашашыларымны концертларыма шақырып қалам. Бик тәртлі матур, уңышлы концертлар болсын деп тілеймін. Қазанда да боладыр бит сенің концертың? Қазанда да Алла берсе болашақ. Ел сайын қоядыр ғадетте, май айында боладыр емәлі осы? Әйе, майда да қойғаным бар, февральда да қойғаным бар. Әліге Қазанда енді клубларда, мәдениет йортларында шындай қоям. Филармонияны әлі білішмеген. Болашақ күз күні олар. Алла берсе. Елзиде, программаң башқаларының нәрсесі бен айырылып тұра міне, неде? Аңышла жырлар, жыр, бейо, енді мәзәк, сөз, юмор, яйса керісінше алар yok. Сен шығыриятке басым ясысымы қазір бітінде шығырлар, сейлі башалдар сахнадан. Яйса, анда білмейм, монологлар, нендей. Білмейм, қазір нешік сөйлей башладылардыр. Просто концерт? Менің концертта жоқ, просто ғына түгіл. Концертында шығырлар да бар, онда шоу элементлар да бар, светодиодный шоу элементлары да бар, утлар білән да бар, аннан соң юмор да бар, жыр дәртлі, мұңлы жырлар да бар. Юморда кім сен? Кім юмор көрсетуші? Юморда кім-кімдәш дейсің енді. Кімдәш түгел, менің алып барышым, ол Нұрлат яғынан келген, ол Илдус Садыков деген жігіт. Бек ұста деп біләмінде, үсейінде тұрыша,
Аның белән Бергә дә үсәбез, бергә үсәбез, үстерәбез дигән. үстерәбез. Менә ул аның юморлары булачак инде. Аннан соң Казан концертларында инде без зуррак концертларда зуррак артистларны чакырабыз кунак буларак. Районнарда үземнең төркемем белән инде шул күбрәк Илдус Садыков булачак юморист. Инде эшлимме соң эшлимме? Эшләп, әлбәттә. Син карап торасың кем синең өчен эшләр икән моны? Безнең вакытыбыз бар бер шикле. Ярар, ниндирәк яңа җырлар менә синең халык телендә күңелендә истә кала торган. Айдардан да Айдарны бәреп ташлый торган җыр бармы әле менә? Айдардан да. Айдардан соң инде мин яздым, клибында төшердек. Яшәмәгез яратмаган белән дигән клибым төште. Ул инде безнең TMTV каналларында күрсәтелде, телевидениедә күрсәтелде. Музыкаль хит-парадларда да катнашты, беренче урынны алды. Менә шушы клибымны һәм дә җырымны халык Аллага шөкер яхшы гына кабул итә, ошатып. Хотя бик проблемный, бераз гына каршылыклы җыр булса. Каршылыклы җыр булса. Әйе. Ул синең тормышыңа бәйле түгелдер бит инде ул җыр. Ул минем тормышыма Кеше дигән нәрсә турында җыры шул, карәле тормышы шулай икән бит, менә дип уйлый башлады. Әйтәләр дә язалар да инде теге концертларга килгәч, син бик алай бәхетсез кешегә дә ошамаган, нишләп шундый җырлар язасың, ялгыз ана дигән дип әйтә инде. Җырны үзең яздыңмы син? Мин үзем язмадым, ул Геннадий Селезнёвныкы рус эстрадасыннан алдым мин аны кавер җыр. Беләсезме, хәзер бит инде төшү теге бер төрле бәхетле җырлар гына туйдырды дип әйтәсең. Тормыш булгач барлык яклары була. Айрылулар да була, ялгызлык та була, хыянәт та була. Шуңа күрә мин инде тырышам төрле яклардан шундый төрле төрле тематикадан алырга тырышам. Шуңа күрә бу җырны бик тә яратып башкарам. Һәм дә тырышып башкарам инде. Менә ничек була мин так, беренче угыштан аңлавымча инде теге рәсем буенча беренче нормально булган. Юк, дөрес угыштан чыгарасың син. Әйе, ул Пешкән кишерне угыштан чыгару кыру бик җиңел эш икән. Әйе. Синең гомумән мондый салат ясаганы юк. Салат түгел нәрсә ятан. Юк, мондый рулетны ясаганы юк. Рулет, салат, патша. Аның исеме дә бар, патша салаты. Патша салаты. Әлбәттә инде гади халык моны хәтле икра ашый алмый инде менә бүгенгә. Хәзер халык бит бай булат. Шуңа күрә Бүгенгә патша мин. Патша. Әһә. Патша сагадыр. Монда берсе җитми миңа дуслар, батон. Моның кишерләре бик күп булмыймы? Май, менә моны хәтле. Икәү генә җитмиме? Шалтыр. Я, Илзидә җиткәндер. Кырык алып куй, намысын монда алып куй, монсын монда, кишерне шунда. Син дулкыннан магана иң мөһиме, яме? Әйе, Син концерт алдына дулкыннан. Монда дулкыннанрак кирәк түгел. Аха, тырышам. Ярар, үзеңнең җырлар иҗат иткәнең бармы? Композиторлык сәләте уянмадымы? Бәлкем шагыйрь йоклап ятадыр синдә исә шагыйрә. Диян, Илзидә, әйдә хәзер кишерне без инде кырдык, нишәтәбез? Хәзер аны без, наверное, менә булай. Так, кул белән шулай тутсам ярыймы һезгәнә? Син рулетны ничек эшләячәксең? Менә башта Булая булачакмы ул синең, булая булачакмы? Ул менә шушы фольга киңлегендә булыр дип уйлыйм инде мин. Анасымыз булай тип мәйтәрәсең. Әйе, шулай дип уйлыйм. Әйткәнемчә, теге рәсемнән генә карап якынча шулай дип уйлыйм. Ну, ялгышырга да мөмкин мин, конечно. Технологиясе теге эшләү ясау технологиясын буташтырырга мөмкин. Мен уйлыйм теге дип тормаска монда теге. Бөтенләй нәрсә. Әкренләп, шул. Аны төшерәләр дип нитәм мин. Кая төшерәләр бу? Бернәрсә төшми бер каяда. Вот, җәйдем куйдым. Кая, мен сразу шулай әйтәдерим тогда. Мен процессын әйтә дип торам. Менә бит инде процессы шул. Безгә тизрәк эшләргә кирәк, Илзидә. Чөнки вакытыбыз теге әллә ни. Күп түгел Илзидә. Әле бәрәңгене дә бир мин җыя торам. Әле мин мисия булсам, син бәрәңге чистартып тор, яме? Безгә сөрмә шулай кирәкме дип? Хәзер без театр битен җуган кем уяткан Ләйләне, ничә төрле Ләйлә исеме ишеткәч шул шигырь искә төшә. Сиңа башы керәшүче Ләйлә бүген. Уятмаган үзе торган бүген аны бәйрәм. Я, 23 февраль. Синең өчен бәйрәмме, сезнең гаилә өчен? Булып узган бәйрәм. Әйе, мин бәйрәмнәрнең уртасында торабыз. 23 узып китте, ә бер атнадан 8 март. Ул 23-дә гомумән бәйрәмнәр безнең күп. Анда бит туган көннәрдә бармы әллә? Туган көннәрдә бар. Безнең ирем бит инде армиядә служит иткән, улым да
армияда служить итте, хезмәт итте, шуңа күрә зур бәйрәм ул алар өчен. Һәм дә инде тагын Һәм дә инде син аларга носки, пенка, алары да була, булгалый алары да. бүләк. Берәр оригинал бүләк уяп чыгармадылармы әле дип сорасым килә. Юк инде мин носки гына теге бүләк итмим. Башка әйберләрдә Мәсәлән, одеколоннар, духилар, алар теге тәмле хуш исләрле шундай ниләр бүләк итәргә Әле Аллаһка шөкер, тырышам. минем туган көн 20 февральдә, 23 алдыннан. Туган көнгә бүләк итәр дә 23 онытыла да инде ул шунда. Менә шунда бәйрәм. Чыкты шунда. Шулайрак. Икесе бер кебек. Ике бер бәйрәм Әй. килсә бит инде. Рәхәт. Я, минем турда түгел бүген сүз 8 март. Нинди бүләкләргә өмет итәсең инде син? Менә хәзер сине иреңдә карап торадыр. Улыңда. Моннан әйтергә мәллә. Иреңнең исеме ничек? Әхтәм исемле. Әхтәмчик. Яле башлары. Беләсеңме Әхтәм? Күптән әйтергә хыялым җиредер, ләкин ояладыр. Менә хәзер форсат. Мин менә файдаланып. шундый кеше бу инде минем зур кимчелектер, хатын-кыз теге әзрәк стерва булырга тиеш бит инде. Син стерва түгелме? Юк, мин стерва түгел. Чынлап әйтәм, мин гомердә дә бүләкне сорап та алганым юк. Намекать итәргә могу инде. Сорап алай теге конкрет менә шуны алып бир әле дип сораганым юк. Мин теге материал хәлен чамаласам, сорыйм инде аны. Әгәр дә инде чамаламасам, менә шулай намекать итәргә. Әхтәм, Нурка, Әхтәм, Нурка, яисә писец, дип. Андый шубылар теге нәрсәләрне аны инде андый бәйрәм вакытында алмасак та алып бирәм сиңа хатын Нурканы сабан туйга. Кирсең рәхәтләнеп сабан туй бәйрәмнәрендә. Юк, хәзерге вакытта әле Нуркалар ниләр кирәкми. Шубыларны күптән түгел алдык. Хәзер хапухалик килә була инде. Дип тынычландырыйм әле мин үземне. Үзе менә ничек күрә инде, ничек тели. Шулай дисең инде. Шулай алып бирәйм. Нинди истәлекле бүләк иткәне бар сиңа менә син истә калган? Менә минем Әхтәмчигем. Нинди истә. Инде бөтен алган теге зур кыйммәтле әйберләр киңәшләшеп аласыз. Әйе, аның акчасын алына бит инде, шуңа күрә ул как мен аны бүләк буларак кабул итәм инде, аннан соң истәлекле бүләк нәрсә алып биргәне бар. Алка, йөзек, алтын, инде алар булганы бар. Гадәттә хатын-кызлар яратмыйлар менә аңа алтын, йөзек, беләзекләр бүләк иткәнне. Чөнки ират барыбер хатын-кыз күзлегеннән күрә алмый, аны сайлый алмый. Аны иң яхшысы алып барырга да хатыннар шунда. Менә бәгырем җаным сайла. Һәм көтеп торасың инде касса янында. Ул миңа бер кайчан да үзеген алмый, чөнки мин белә бик. Сездә дә шулаймы дим инде ул? Әйе, теге. Касса янында син җыеп киләсең, менә 5 кило алтын. Әхтәм, давай. Шыгар. Акча капчыгыннан. Шул бүләкне инде бергә Без аны угыштан чыгармыйбызмы? угыштан чыгарабызмы? Мин шулай дип уйлыйм. Әйдә, шуның үстенә дәвам ит шунда ук. Шулай ук итәбез. Әлбәттә. Мин шулайдыр дип уйлыйм. Башка тәлинкә. Монсында угыштан чыгарга кирәк, эме? Һәм бик пычрак булмый. Әле миңа калса, менә бу йомырканы да чыгарып, өстенә. Юк, йомырканы, наверное, аны турыйбыздыр. Шулайрак кебек күрдем. Или шулай микән? Хәзер карыйм, хәзер. Зур ничектер? Менә зур, эрерәгеннән. Эрегенә чыгарабыз хәзер башлай. Җаябыз да. Куябыз. Дуслар, патша. Салат әзерлибез бүген. Бездә Госманов белән үздә беренче тапкыр әзерләп тормышында мондый бер әзерләгәнем юк ди. Гадәттә нинди салатлар ясыйсың син инде? Җиңел, тиз әзерләнә торган яисә төрлечә булганы бар, ләкин әйдә бүген шаккат торыйм әле үземнең. Менә элегрәк теге эстрадага кергәнче бик менә шундый катлаулы ниләр белән мавыга идем, кызыксына идем, ләкин хәзер вакыт эстрадага кергәч, әйе, концертлар белән бик күп булмый. Шуңа күрә инде мин тиз һәм җайлы булганнарны эшләп куям инде. Оливье анда чөгендер белән, менә мондый салатлар белән, кукурузлар белән шулай эшлим инде. Иң җайлысы кукуруз, кыяр, сухарик. Нәрсә бар менә шундый нәрсәләрдән. Тундырасың да тутырасың да шалтырып. Тундырып түгел, ләкин булгатасың да. Нәрсә әйтим? Мәхәббәтеңне беразны шул салатка. Җайлыракмы эшлибез? Аша бәгырем дисең. Бу Булат җитә бугай. Булат җитәме, бәрәңге җитәме? Бәрәңге. Бәрәңге җитә. Так, дип уйлыйм инде мин. Аны ничек шулай саласыңмы? Тагын тукта әле, тагын берне. Әйдә, тагын берне. Достар, булай эшлибез хәзер. Бәрәңгене угыштан чыгарабыз.
Мен сеңа кеңеш итәм, нишләп төреме, йомырканы да ире кылыштан чыгарып, бәрәңге җыярга, анасы монда. Һәр катына аның майонез да кирәктер әле. Майонез сан була. Дөрт дип уйлыйм мин. Менә моннан соң бәрәңгедән соң, наверное, майонез кирәктер дип уйлыйм. Ярыйдыр дип уйлыйм. Аннан соң иде, анда балыкны куясың да, шунда малтырасың, битте, китте, вәссәлам. Менә безнең бәрәңге булды. Хәзер ул гына әзрәк сөртеп алса. Так, әйдә булай эшлибез. Хәзер бәрәңгесен дә, йомыркасын да без монда салабыз. Дуслар, аңлаттым. Без бу эшне башкарган арада сез хәзер барыгыз бергәләшеп реклама карыйсыз. Достар, ТМТV телеканалында тәмле көрәш тапшыруы дәвам итә. Җиң сызганып, Илфия Госманова көрәшә буа кызы Ләйләгә каршы. Патша салаты ясыйбыз без бүген. Менә нәрсә килеп чыкты, мин сезгә кыскача аңлатам. Алдык фольга. Аның беренче катламы булды пешкән кишер, аннан соң пешкән бәрәңге, аннан соң йомырканы сояк угыштан чыгарып барсыннар. Балык, уртасында балык, фото рәсем буенча балык та бар иде. Суган әзгенә. Һәм әле майонез. Суган кирәк дип уйлыйм анда. Ярар. Һәм майонез. Хәзер иң кызыклы, иң җаваплы моменты. Ягъни бу моннан чыгарып китереп чыгара кирәк бит хәзер. Моны төреп карыйбыз. Булдыралым икән. Дизә. Уңышлар сиңа, әйдә. Әйдә, курыкма ямен. Нәрсә килеп чыгар, шулай килеп чыга. Безнең монда безнең соңгы тапшыруларда гел артистларыбыз җиңелә бардылар әле. Аха. Дизә, беләсеңме нәрсә? Беләсеңме кишер синең ябышып кала. Безгә моны майонез калды бугай. Башка. Аха. Әйдә, курыкма. Майлыйбыз, туктагыз. Юк, чыкмай. Майларга кирәк кишер җәйгәнче дим. Кишер. Чык китсен өчен. Бәлки кирәк түгелдер. Так. Менә син мине бутадың инде хәзер булар. Мин үзем беләм, бит кешене. Бәлки мин сине махсус бутыймдыр. Махсус бутыйсың. Ләйлә җинсен өчен анда. Мин бит тамашачылар юк. Кара ничә килеп чыга? Килә хәзер була. Ничә? Тырышабыз. Ага. Так, монда чиста гына булсын өчен. Була инде, була. Әйдә, мотор түгәрәк булсын, шуны түгәрәк булыр. Ул анда квадратлы шикеллерәк әле. Ра, бу баш-башын кисәргә була. Ну, шайтып кусам тагы яхшырак иде, ха? Хәзер моны булай эшлибез. Менә килеп чыга кебек. Син курыккан идең. Һәм дә хәзер менә булай тигезлибез. Мотор булсын өчен. Улны әзгенә Кишере күбрәк. сөртеп кенә алыйм әле. Туда хәзер. Давай. Ага, әйе. Хәзер самый ответственный момент. Хәзер карыйбыз, ничек булып чыкты икән анда. Тагын барасы юк микән? Юк, барасы юк. Кебек тыйыла. О, нинди мотор. Бу ягын күрәсе килә, теге башын. Бу бик узун рулет булды. Бу бүтән гаиләгә, бүтән дусларыгызны куйдыра торган рулет булды. Без кисәбез, монда схема. Так. Башын кисәргә була әзгенә. Аны, наверное, икегә бүлербез. Икегә бүлеп куербыз. Бу безнең бүтән гаиләгә җитә торган, кунакларга да җитә торган. Дөрес карады. Ни булды? Ну, әле безнең менә бу пикантный әйберне куябыз. Тута, Илзилә. Һәм дә майонез. Без моны хәзер бүлмәсәк, утыртып куябыз, шунлап та, безгә ул кыска гына кирәк. Әйдә, менә Аны бүлергә дә. бүлдә, әйме? Әкрен генә, аккуратно гына ямазин. Җиңел бүленә, кстати. И все, утыртып куясың да менә монда. Ансат сиңа утыртып куерганы бит әле куерга кирәк, алырга кирәк. Так, хәзер иптәшләр, самый ответственный җаваплы момент. Күңелләре Илзиләне күтәреп китте, бик дулкынланган иде башта. О, ой, менә бу куркыныч. Түгел, беләсеңме? Аны, наверное, фольгасы белән куермын мин. Шулай тиргәнмен. Ачык салдырасың аннан соң аны. Чөнки буның хәзер Тута, әйдә булай итәбез. Тута. Туктас. Изилә. Әйдә без берсен алабыз аны. Берсен анда алып куябыз. Исән ярдәм итә. Ага, булар төшереләме соң? Туктагыз, хәзер бу бит ни? Монда бит салат югансында. Булмаса ни? Без алып куябыз монда дим. Берсен генә Тамаша куябыз. аламасын сиңа дим. Берсен генә кирәк бит безгә. Всё, хәзер. Шулай бит? Икесен дә куясың бит әле. Yo, икесен кирәк, берсен генә уртага куй. Менә без моны хәшиткә алып торабыз монсын. Бу запас вариант, тукта, бuna әле тагын эшләп була.
Менә хәсәмә җайлырак. Хәзер безнең майонездан да менә мондай ансынан эшлибез куйгач башта утыртырга кирәк. Сен майонезны килеш анда бит утырта алмаячаксың. Яра ансын алып тор инде лайгач. Менә монсын. Лишний. Наша достар, без үзебез әйләнәбез монда. Сезнең рецептлар буенча әзерләргә күрсәтәбез әлбәттә, ничек күрсәтмисәң. Үзидә мин тәлинкәне тоттырыйм әлегә. Аны сездер килеп чыкмаса, мине гаепләрсең, Булат, син генә бездең дип. Мисәл күрсәттем ничек эшләп булганын. Менә шул та куябыз. Һәм дә инде монсын отурайтыбрак куеп җибәрәбез. Ну, менә монда отур ягын булай куябыз. Булдымы? Булды бит. Балыгы гына бик ортада чыкмады, конечно. Кая? Балыгы кырыйдарак булды дим, ну, почти шунда. У уртада калды бит. Почти шунда. Почти шунда менә куябыз да менә булай иттереп. Менә гоммән бер кая узатабыз. Үзидә. Хәзер инде менә моның өстенә рәсемдә безнең майонез иде. Әйе, Майонез һәм икра, име? Беренче анда майонезлар да майонезга алай дип эшләр өчен аңа кирәк шприц пакет. Пакетның салар да өчен. Тишеп. Әйе. Өчен тишәләр дә шулай эшлиләр. Бармы соң безнең пакетлар? Табабыз әлбәттә. Һәм идестендә икра була. Аңлашылды? Ие, аңлашылды. Әйе, шуны эшлибез. Менә майонезны да инде Әйе, менә шулай. нечкә генә иттереп салатның үстенә җәйдекме, сиптекме, яктык буламы инде, белмим нәрсә булган. Сиптереп Һәм чыктык. соңгы иң шәп эше калды. Иң тәмле өлеше бу инде безнең икра. Кызыл улдыкмы? Ай, ханым, Син кызыл улдык ярдасың күбрәк кара улдыкмы? Яратам икесен дә. Ашаган бармы? Сирәк кенә бар. Ашаган бар. Yo, миндә ашап каран бара, диме? Шәптә миңа кызылы күбрәк ошый. Кызылын күбрәк ашагангадыр инде. Бәлки без аңа күнеккәндер, диме? Әйе. Булды. Менә миңа калса нәкъ шулай килеп чыкты. Әйдә без әле барыбер. Монда әле игълан итмибез. Кем җиңүче дә кем юк. Ну, ярар монда инде. Так. Әйбәт. Хәзер. Үзидә моны хәтле башкаргач инде беренче тапкырдан. О, менә кырыенда шады хәзер безнең. Мотор гына чыкты Менә дип уйлыйм. тәвәккәллек иткәч шулай бит ул. Әйдә, бик матур килеп чыкты. Үзидә. Без монда бәяләрне ясабыз бераздан сыңрак. Бәяләмә. Хәзер без сине белән бер бик кызыклы рубрика ясап алабыз. Шуңа күрә әзер булсаң киттек. Рубрика Илзидә өчен. Я, достар, Илзидә өчен без әллә ни каттаулы рубрика сайламадык. Иң җиңелләрнең каттаулысын сайладык та. Җиңелләр арасында каттаулысы. Крокодил. Бүген синең өчен, минем өчен, синең түгел, минем өчен дә бу крокодил. Крокодил уйнаганыз бармы гаиләгездә? Юк, уйнаган юк. Мәсәлән, ирең бик соңарып кайтты, син сорыйсың, кая булды ул теге? Шундыра уйында. Шунда теге. Менә шулай индеме? Достарым белән булды ул теге. Мен үземнең фантазия буенча. Әйе. Мин әйдә башлыйбыз булай. Мин беренче, мин махсус менә бу күк мара табасы, астына яшердем сүзләр. Карамыйм, берсен генә алам. Яңа монда күреп тормасын өчен. Мин хәзер бу сүзне карыйм нәрсә икәнен. Мин хәзер бу әйберне күрсәтәм. Сиңа белергә кирәк. Мин пантомима белән инде күрсәтәм, моны уйнашта крокодилда. Бу әйберне син әйтәсең. Шул сүзне дөрес әйткәнче белергә тиешсең. О, яра тырышам. Әйдә, мин хәзер күрсәтәм, мин Бу чайник. Не кайнап чыкты. Карайлы, молодец. Юк, син молодец. Мин молодец. Мин яхшы күрсәттем Әйе, була. әйбәт күрсәттең син. Чайлык, дөрес кай, беренчесендән үк. Белдем. Әйдә, кара. Ал. Хәзер мин. Мин миңа сүзен күрсәтмәме? Сүзен кара да берне ал да, кара да миңа күрсәтмә. Алай кызык булмый аннан соң. Яшереп кой. Так. Әйдә. Йылан! Дөресме? Юк, дөрес түгел. Күрсәтел тагын. Так. Ну, почти якын син, конечно. Әйдә, юк, син сөйләшмә.
Шума урдак, шума қас. Так. Кім енді? Езуші, пловец, елан, бұл суға, сені көрсет. Суалшан, балық. Балық, дұрыс. Балық міне? Әйе, дұрыс. Дұрыс көрсетмедім да. Медем шумдығы секірді, бұл қаян әрсе болды. Тағын көрсетіп едім. Болды, кеттік алға таба. Қазір сен. Қазір. Оға, сөзі бек ұзын. Но, редакторлар, неше көрсеттерге емеді мен. Мен қазір мұны қатта... Навай. Нәрсе болды бұл? Так, бұл тапшыру, тәмлі күреш тапшыру, по-моему, бұл. Çünkü bir tanesini aytıp Ben молодец, kim молодец, ben молодец, мен сидя молодец. Дәрес, шәп күрсетті ме? Әйе. Өзімді күрсетті міне бүгінгі. Әйе. Тәмлі күреш еді сөзі, тәмлі күреш күрсетті алам қатты. Әйде, кеттік, шен ал. Так, қойдасың онда. Бар анда, нәрселер бар анда. Ну, бұл... Жеңіл ме? Нормальный, қайыр көрсетірге керек бет әлі мұны. Так. Бітін актерлық ұсталығыңны қолданып. Қазір. Сен театральный оқымадың ма? Жоқ. Оқылау, әйе, так. Так. Қарызын шепішмақ жасағаным. Так, бәліш ішін бұл бек бәләкей, өліш ішін әйбәт. Пәрәмәш, дұрыс. Мен қарағаным, мен аңладым енді нәрселер бәләкей, кішкене бірәбіз, қамда мешке тағамыз. Жасалсам, етем іш пішмақ болған деп. Күтіп тұрдым мақсус мәдем. Ну, мұнда ілішті ерге болады деп пәрәмәш. Әйе, пәрәмәш. Тәмәлінді. Тамбар екенлерді. Жеңіл. Әлбәтті. Сен ауылда бізкен боламы? Әйе. Қойда? Қойсы район? Балық бестесі районы. Балық бестесі районы. Жоғарарға ауылында. Ауылында. Сиыр жәке жайынды бұл. Сиыр, наверное. Сиыр, әй. Әй, мұнан. Кәжа болса екі гіне болар емді, сиыры Дүрті әу. Сиыр. Қазір мен. Сыңғысы қалды бұғай. Сыңғы маңды. Мұны неше көрсетіргейінді? Білмейм. Нәрсе соң? Так, самый ауыр қалды мұнда көрсетірге. Көрсетмейм, язун, әйе, нәрсе, әйде. Иқтибарым сендегіне. Құттақ нәрсе соң. Қамда ол? Крокодил. Әйе, крокодил. Кетенде? Аузын көрсетмекшейім. Сен аузын бек бәлеге көрсетті мейтігі бұлай терге шықана ерге шаңа. Ама крокодил сынақта дұрыс. Бұлай көрсет, бізде крокодилны бәлеге шақта көрсет әдірек мұнау. Но бұл кішкенерек крокодил. Сені бұл бек бәлеге крокодил болды емдертігі. Болды? Балық бестесінен шыққан крокодил болды. Бізде крокодилар. Мына бейт, жоқ мұны? Жоқ. Бізде ба? Бізде әгір жерайында. Сізде балық қына? Бізде бейт балық. Келкен крат. Ярар, ойынны тігәлләдік. Ойын тамам. Ойын нәтижелері бойынша шуны білдік. Балық бестесінде крокодиллар яшәмей. Ярар, сылатқан нәтиже ясар бағыт келіп жетті. Буа қызы Лейлә күрәшті бүгін. Илзидәгә қаршы, Илзидә аңа қаршы күрәшті. Илзидә өзің бәйе қоясың келе ме? Әйдәгіз шағыштырып қарайып. Шағыштырабыз. Тышлары... Тышы қияфәті нәқ шылық. Нәқ шылай ау. Bütün салатлары да шылық, bütün нәрсезді. Икра да, майонез да. Іші, әзіне балықлары қырыға кеткен. Сені балық қына қырығара кеткен, шылғына мұнда. Әйе. Қолғаны шылық. Рәсімнен бек айырылмай деп ойлайым. Мен де шөлі ойлайым. Сен неше ойлайсың? Мұнсы бір, мұнсы екі. Үшіншіден, қазір мұңа проба есап қара керек. Тәмін қауып қарағаш, әйтермін, еме? Жеңәсің бі сен? Йоқ ма? Бірнеше мезгіл айырып тұра, сені жеңуден. Тұшы қияфәті білән дұрыс яқшы келіп шыққан салат. Енді тәмінде қауып қарайбыз. Патшалар салаты. Әлбәтті енді тәмлі күрәшінің ең ұста дегустаторы, ең тәмліп ұшырға яратушысы ол дейін. Олад. Бисмиллахиррахманиррахим деп айтып, балықлы кісеген алай башыды. Балығы зорап болған баймын сәнаққа. Шегірек. Мен өзім крокодил болмасам да,
Ризық дегенде ауыз миым. Тәмледір бұл. Гүлзиде. Тәмлігі не мұсың? Тіліңні йотарлық. Супер. Достар, вообще шәптеп шығын. Тоқтап болмай. Нешегірек. Гүлзиде, молодец. Болған. Мұнда әлбәтте енді рахмет етері керек. Лейлеге де. Лейлеге, еш, ондай Қызықлы оригинал. рецепт ұллаған үшін. Шылай болғаш, бұл көкмара табасы синеке. Біз оны рахаттанып сема тапшырабыз. Біздің тапшырыбыздың генерал спонсоры көкмара металл соғытсы базы Ашық акционерлік жамғайтыннан бүгін таба Илзидеге. Ұстар метр ұшқаным сіздің үшін Илзиденікі болашақ. Илзиде. Зор рахмет. Рахмет, емін. Өзіңе біріншіден енді 29 февраль ғұман 4 жылға бір тапқыр келе тұрған күн бит бүгін. Әйе. Сен февраль айында тумаған ма? Yok, мен апрель айында туған. Мен февральна қа. Шолай болғаш, 8 март яқынлашпайшы бәйрам білән де құтлап қабыл етіп алайдығы бөлекні емін. Зор рахмет, бек зор рахмет. Ирің дейдің, ұлың, кімдер сінің ғойледе бар тағын? Қызым. Барысында, міне бұл ризық табададыр, сірәге тәмлі ризықлар қыздырып, ішіріп, сыйда барысын. Зор рахмет, зор рахмет. Зор рахмет. Рахмет, Лейле. Сенің буаға келгеш, гастроль білән, әлі бұл ішіміз, сен Лейләні бұшқа кірдесің концертін, аяме? Ярар, яқшы. Ол сен келешек? Әйе. Илзиде, Лейләні шақырып язышақ анда, қалам. Инстаграмда язышақ. Мен бұл Лейля деп, зинқар, мені концерті қызға кірді. Хам тәмлі салат. Патша салаты дейсең, Лейля дейсең. Патша салаты дейсең, бұша концертқа кірешексің. Лейля, ішіттің ме? Өзігіне түгіл енді, сүйген ярым білән. Әлбәтте, ғойлесі білән. Сүйген ярым табыр енді ол вақытқа деп ойлаймыз біз. Тапмаса концертта табарсың. Әйе. Шынымен достар, біздің тапшырыбыз бүгінге тамам. Бүгінге біз собылашабыз сіздің білән. Илзиде, мотор тілеклерің болса, телевизион тамашашылар сенің қызырыңда. Рахимет, не тілеклерің бар? Ең бірінші тамашашыларымны, шын көңілден, қатын қыз тамашашыларыны шын көңілден 8 март язғы бәйрәміз білін тәбір етесі келе. Саулық, сәләмәтлік, бәхет, шатлық, яратқанларыңыз білән яратылып ешірге ясын. Хамда енді қалған башқа тамашашыларымны да, өзімнің концертларымда күтіп қалам, шақырып қалам, біздің жырларын тыңлағыз, қызықсынығыз. Мен сізні яратам, сау болыңыз достар. Мен де сізні яратам достар. Шуңа көре қызықты рецепттар юллағыз бізге, біздің тапшырыбызға. Тәмлі яшик, әр уақыттағыша тәмлі ашық, енді тәмлі күрәшіні атына сайын ТМТV телеканалында көзетіп барық. Сау болыңыз, аштарыңыз тәмлі болсын. Сау болыңыз.